Һәм кабаттан сезнең белән без, мин Айсыл Лерон һәм психолог Вәсилә Шәмсевәлиева, һәм бу юлы без шактый кызыклы гына темага Нинди сөйләшәчәкбез. тема Айсыл? Хәял хәле Хәзер тизрәк. исәнмесез. Егетем белән очрашып йөрүебезгә 3 ел. Бер-беребезне Мгм. яратабыз, озак күрешми торган чагыбыз юк, буш вакытта гел бергә. Мин инде күптәннән туй турында хыялнам, ә ул әле вакыт түгел дип сүзне икенчегә бора. Яшь тә бара бит инде, гаилә корасы килә, балабыз булсын дип тә хыялнам. Эшебез бар, фатирын өйләнешкәч тә алыр идек әле. Нәрсә көтә ул? Белмим. Киңәш бирегез әле, ничек итеп өйләндерергә аны? Берәр хәйләсе юкмы? Бик Анда кызык сорау бу. хәйләләр язганнардыр инде Айсыл. Комментарийлар анда шулай ук бар. Хәйлә сорыйлар бездән. Хәйлә, нидер хәйлә белән, димәк инде әйтеп карагач та һаман сүзне икенчегә боргач, Мгм. әйтмичә ниндидер ысуллар белән бу егетне Ничек тә зур өйләндергән. тормышка алып кереп китергә теләк көчле монда. Һәм Аха. әйтергә кирәк, бу бит инде мәңгелек тема Тема. шулай ук. Бу шушы кызда гына туган сорау түгел. Еш кына. Мөнәсәбәтләрдә менә шушындый хәлләр булгалый. Мгм. Тормыш җегетләр була. Шуңа күрә Кайберсен итеп җибәрергә кирәк. кайсындыр этеп, кайсындыр төртеп Мгм. эшләргә кирәк микән дигән сорау куйыйк әле без. Беләсеңме, дөресен генә әйткәндә, ират бит инде ул үзе хәл итә барысын да. Һәм тикмәгә генә бездә кызның кулын сорау дигән матур гадәт бар. Мәсәлән, кыз сорау гадәте бар татарларда. Хәзер инде ул югалып бар әлбәттә, ләкин нигездә ул бар. Бөтен милләтләрдә Тәкъдим дә ясау, ул һәр бар. хәлдә тәкъдим Беренче ясау бар. чиратта тәкъдим ясау, аннары әти-әнидән барып кыз сорау. Бит ул кызны былай гына алмыйлар, кызны алган өчен бирәләр өстәп бүләкләр һәм башкалар. Ул традицион яктан да ул әйбер бар. Һәм беренче чиратта тәкъдим әлбәттә ираттан булырга тиеш. Һәм бу бик матур һәм бик дөрес күренеш. Бу очракта әлбәттә инде гаилә дөрес туа дип әйтә алабызмы без? Бу дөрес, нормаль нормаль күренеш һәм ул иратның психикасына да, хатын-кызның психикасына да туры килә торган әйбер. Чөнки ират ул гаиләне төзер алдыннан беренче чиратта гаиләне мин тәэмин итә аламмы? Гаиләгә җитәрлек акча эшли аламмы? Гаиләнең туры җире бармы, юкмы дигән фикерләр белән йөри. Нормаль күренеш. Ират бу сорауларга җавап таба, җавап тапкач тәкъдимен ясап, гаилә корып җибәрә һәм монда инде гаилә дөрес туып, дөрес формалаша дип әйтик инде. Шулай дип әйтик. Бу нигездә шулай булырга тиеш һәм бу шулай дөрес тә, һәм бу шулай матур да, шундый матур, шундый җайлы булырга тиеш. Инде ират һаман ни өчендер тәкъдим ясамый. Әйдә инде матурым, әйдә инде матурым бергә яшик микән әллә соң дип хатын-кызның борчылып йөрүләре, яисә кайвакыт әйтеп тә куялар әлеме, кайбер хатын-кызлар, без өйләнешәбезме соң, юкмы соң дип. Әйдәм, яисә монда тәкъдимдә яңгыраган микән? Әйдәм менә шундай бер дата бар матур дип инде. Хәзер датага бик күп бәйләнәләр инде. Шундый дата бар иде, әйдәм менә шулай дип әйтеп җибәргән микән? Ләкин миңа калса мондый хәлләр иратны киресенчә этәреп тә җибәргән мөмкин. Бу бик куркытырга мөмкин. Һәм бу бөтенләй мөнәсәбәтләрне юкка чыгарга да мөмкин. Шуңа күрә мин саграк булырга киңәш итәр идем бу очракта хатын-кызларыбызга, активлыкны киметергә. Инде ират ул үзендә тиешле дәрәҗәдә көчне тоя икән, ул тәкъдимен ясаячак. Борчылмагыз, ул беркайда китмәячәк. Ул чыннан да ярата икән, үзендә көч тоеп, шушы хатын-кыз, шушы кыз нәкъ менә минеке, миңа туры килә торган, мин аны яратарга риза, мин аны белән гаилә корырга риза дигән фикер туа икән, ул шул көнне сезгә тәкъдим ясаячак. Борчылырга кирәк түгел бердә. Ләкин инде менә иратны этәрү бу тәкъдимгә, әйдә инде тизрәк дип әйтү, миңа калса бик дөрес тә булмас һәм бик матур да булмас. Чөнки ират үзендә барыбер төп сүзне эчендә хис итә. Мин төп сүзне әйтергә тиеш, мин төп сүзне әйтәчәкмен һәм төп ахыргы фикерне белдерәчәкмен дигән хис белән яши. Ул аны турыдан-туры әйтмәскә мөмкин, ләкин һәрбер иратта ул кичкенәдән тәрбияләнә без дәимә һәм иратның холкына да, ират кешесенең холкына да ул туры килә. Һәм миңа калса ашыкмаска кирәк. Инде ират ни өчендер менә ашыкмый икән, димәк аның сәбәпләре бар. Аның сәбәпләре җитди. Җитди сәбәп булмаса, әлбәттә ул бу карарны кылыр иде.
Сузып йөрмәс иде. Сузып йөрмәс иде. Бу сәбәпләрне белергә тырышырга кирәкме, юкмы? Менә аңлар өчен аны нәрсәгә ул шайтып йөрисең? Хатын-кыз Чөнки хатын-кыз аны тик тора алмый инде ул име. ну ул Хатын-кызын беләсе килә инде. беләсе килә. Ни Һәм- өчен сәбәбен дә? Чөнки монда сәбәп ул бит үзенә уйлап та чыгарыр мөмкин. Димәк, ул мине яратмый. Монысы бер сәбәп. Әйе. Икенче сәбәп, мин аңа бик, яисә мин аңа ул мине ярата, ләкин хатын буларак ул мине күрми. Хатын ролендә. Алай дип тә уйларга мөмкин. Һәм тагын бер куркыныч фантазия бит яхшы эшли хатын-кызны. Ул уйлап чыгара үзенә анда төрле сәбәпләр. Һәм аннары ул бит аны эштән кимерә. Әйе. Тагын да аны шул ук үз-үзенә ышанычын да бетерә. Өйләнми, бөтен анда дус кызлары кияүгә чыгып бетте. Әнә кичә генә таныштык, инде киләсе айда кияүгә чыга. Мин инде кайчаннан бирә мөнәсәбәтләрдә һаман юк. Ул бит инде аның да шулай ук. Аннан соң бит әтиәннәрдә басым ясыйлар. Аңанда син ничә бул сиңа тәкъдим ясамый һаман. Ярар кирәк, мин аның белән йөрергә булса дип, анда да тагын бер әйтеп торучылары булырга мөмкин. Бу шул ук иптәш кызлары да ничә бул сиңа һаман тәкъдим ясамый. Монда инде җәмгыятьтә, тирә-якта шулай үз өлешен кертә бу проблемага. Шулай Мин әйтер идем безнең кызларыбызга, хатын кызларыбызга. Шөгыльләнегез реаль эшләр белән. Үз тормышыгызда сезгә кулга тотып эшләрлек эшегез булсын. Кирәкми фантазияләрдә яшәргә. Ул мине яратмыйдыр, ул миңа кияүгә чыгарга, ул миңа тәкъдим ясарга теләми торгандыр, һәм башкасы. Менә ул фантазияләргә күбрәк бирелгән саен кеше реаль тормыштан читләшә. Һәм шуннан соң килеп туа да инде менә шундый сораулар, шундый проблемалар, ни өчен ул һаман юк. Һәм шушы фантазия белән үз-үзеңне һәр вакытта да уйлап бу хакта син чыннан да барып сорарга мөмкинсең берәр көнне. Син миңа тәкъдим ясыйсың, миндә юкмы дип әмма. Айрат бу вакытта куркып качарга мөмкин. Яисә ул тәкъдим ясарга да мөмкин. тәкъдим ясарга да мөмкин. Ләкин нәтиҗәсе аннары. Ләкин аның нәтиҗәсе нинди булыр микән? Менә мин белмим. Чөнки иратка әлбәттә үзенә карар кылса, аңа шулай тынычрак булачак. Һәм монда инде ашыкмаска киңәш итәр идем. Менә ультиматум кую. Менә кайсы бер шәйтә Өйләнмәсәң, өйләнәсең, я юк. Менә дип. Шундый киңәшләрдә бирүчеләр бар. Бу киңәш дөресме? Беләсеңме, менә шулай дип әйтсәң, иратка я өйләнәсең, я юк. Ул менә шул ук секундта торырга да китәргә дә мөмкин. Һәм син аны бөтенләй күрмәячәксең. Ләкин менә икенче ягы да бар. Әгәр дә ират шундый моментта тора да китә икән, димәк аңа чыннан да бу мөнәсәбәтләр кирәк түгел. Алай да булырга мөмкин. Әгәр дә инде ул шундый ультиматум куйсалар уйлана башлый икән, яисә туктале, чыннан да бу мөнәсәбәтләр минем өчен кадерле, мин бу мөнәсәбәтләрнең дәвамын күрәсем килә. Бәлки мин эш белән генә артык мавыгып киткәнмендер, бу хакта уйламаганмындыр, бәлки чыннан да тәкъдим ясарга дигән фикергә дә килергә мөмкин. Һәр ишрак индивидуаль, әйтеп булмый беренчектә. Ләкин мин ничек кенә булмасын, минем үземнең шәхсән фикерем, хатын-кыз әлбәттә үзе алдан тәкъдим ясау белән, ультиматум ясау белән, ниндидер аны этү белән, тегеннән-моннан әйтү белән шөгыльләнергә тиеш түгел. Әлбәттә инде әзер булып гаилә корырга кирәк. Кеше кушуу буенча да түгел, анда Кеше сүзе ансы инде айрым бер яшь кызлар әйтү белән дә, анда туганнар әйтү белән дә түгел. Чын-чынлап, кайвакыт бит кызның кияүгә чыгасы килә, күлмәк киер өчен. Әйе. Фотосессия матур ясыйм. Инстаграмга куяр өчен. Башкаларын борынына чиртәм. Тагын кемгәдер нәрсә, ниндидер гомумән башка максатлар аны этәрә. Ялган максатлар дип әйтик булса инде, менә гаилә турында хыялланырга, аның өчен аннар нәрсә буласын уйламый да, туйдан соң ничек яшәрбез микән без, аннан соң аңа караңгы. Иң мөһиме, бәлки анда менә шул туй, аннары балай дип әйтәбез инде, каядыр Ширбәт ае кайда, Мальдивка очу, менә шунда хәтле уйлап чыгарган. Алга таба белми. Аннары анда булмаска мөмкин. Планнары дип әйтик инде, ничек була. Шуңа күрә чыннан да монда әле уйларга кирәктер бәлки кыз кешегә дә. Син чынлап та үзең әзерме әле гаилә корырга? Бу синең бәлки задета самомнение дип әйтик булсак, менә әгәр дә сиңа тәкъдим ясамыйлар икән, ул сиңа бәлки кирәк тә түгелдер. Ләкин ясамагач, ул сиңа инде кирәк хис итәсең үзеңне. Ул сиңа инде кирәк кебек тоела башлый. Әнчә миңа ясамый әле. Бәлки ул әле башында ук ясаган булса тәкъдимне, юк дип әйткән булыр иде. Чөнки ул аңа кирәк түгел. Ләкин ясамагач, ник ясамыйсың? Ник ясам? Ул инде аңа кирәк шикелле. Кеше сак аңлап булмый. Менә хатын-кызлар, хатын-кызлар шуның белән матур да инде алар, әмма чөнки хатын-кыз бүген булай уйлый, иртәгә тегеләй уйлый инде.
Әлбәттә, хатын-кызның фантазиясе дә бар, сүз дә юк. Һәр кемнең кияүгә дә чыгасы килә, матур күлмәк тә киясе килә. Ләкин бергә гаилә кору, бергә тормыш төзү, төптән карасак, ул бөтенләй дә күлмәк кию генә дә түгел, туй гына да түгел. Ул шактый зур юл, һәм бу юл алдында икесе дә торып басалар да, һәм алар икесе дә бу юлны үтәргә әзер булырга тиеш. Менә әзер булган вакытта ир-аттан тәкъдим дә булачак. Чөнки хатын-кыз, бәлки ул әйтүе генә аның рәхәттер инде, кияүгә чыгасым килә дип. Төптән алып, әгәр дә ул күңелендә әзер түгел икән, ир-ат моны тоя. Без еш кына сүзләр белән әйтмәсәк тә, бер-беребез арасында булган мөнәсәбәтләрне нәкъ менә тоемлау дәрәҗәсендә, хис дәрәҗәсендә үзара төзибез, үзара бәйлибез. Һәм син эчке яктан әзер булмыйсың икән, чынлап торып, ир-ат моны тоеп, сиңа тәкъдим ясамаска мөмкин. Мәсәлән, фатирыбыз да юк, бергә алырбыз әле. Бәлки бу ир-атка нәкъ менә фатир алып, үзенең фатирына, үзенең хатынын алып кайту мөһимдер. Бер хәйлә турында әйтмичә булдыра алмыйм. Инде бик күп еллар белән сыналган дип әйтик, мисал инде ул балага узып кияүгә чыгу. Менә ир-атны шушы хәйлә белән, услу белән ЗАГСка китерү. Ул бар, анда киңәшләр бирүчеләр дә бар. Һәм кайбер хатын-кызлар шундый нәтиҗәгә шулай эшләсәм мөгаен гаилә корылыр, мөгаен мин итәрем. Менә бу сәбәп белән өйләнешкән парлар турында син нәрсә әйтерсең? Беләсеңме? Әгәр дә бу хатын-кыз инициативасы белән махсус эшләнелсә дип әйтәм инде мин. Бу нәкъ менә хәйләләп махсус эшләнелгән булса. Әйтсәм, монда ул әле чын-чынлап балага узмаганда булырга мөмкин, ләкин шулай дип әйтеп, белмим, минем өчен бу шундый ят күренеш. Мин моны бөтенләй кабул итә алмыйм, шәхсән үзем, һәм мин моны аңлый алмыйм. Ни өчен шулай эшләргә мөмкинме соң ул дигән фикер туа миндә инде. Чөнки бу бит инде манипуляция дип атала. әйе, бу чын гына сөйләм. Моның төбенә асылына төшенсәк, бу бик куркыныч манипуляция дип әйтермен. Чөнки бала бит инде ул бала, ул бит теге ниндидер бер Предмет түгел. Ничек инде курыкмыйча дип әйтәме соң, инде шундый адымга барырга мөмкин. Аннары ул бит әле бала, балага узып, ничектер бала табырга җыенам дип кенә кияүгә чыгу сезнең гаилә була дигән сүз түгел. Гаилә бит ул әти, әни һәм бала түгел. Гаилә ул ике кеше һәм алар арасында булган мөнәсәбәт. Инде аннары гына ул ике кеше һәм бала, ике кеше һәм икенче бала арасында булган мөнәсәбәт. Һәм бала булмаган мөнәсәбәтләрне булдыра алмый берничек тә. Миңа калса шулай, мөнәсәбәтләр я бар, я юк. Монда инде син теләсәң инде ультиматум куеп, ничек кенә манипуляция белән аны өйләндермә, мөнәсәбәтләр булмаса юк бит инде алар. Нәрсәгә мондый? Мондый ысул белән гаилә кору, аның чыннан да ахыр чиктә хатын-кыз барыбер гел аңлап яшәячәк. Мин аны шулай, ул аны уйламаса да, ул аны аңсыз рәвештә мин аны шулай өйләндердем дигән фикер. Үзләр өйрәнмәскә дә мөмкин. Ансы да шулай, ансы да төрле хәл була. Хәтта балага бала мәсьәләсе килеп туганда да ир-ат өйләнмәскә мөмкин. Өйләнеп тә аерылышырга мөмкин. Юк, аерылышып яшәсәләр дә, бу һәрвакыт мөгаен күңелләрендә яшәячәк. Шулай итеп гаилә корылды, ялган хәйлә белән бер махсус эшләнелгән. Ничектер беләсеңме, мөнәсәбәтләр, ир-ат һәм хатын-кыз арасындагы мөнәсәбәтләр матурлыкка нигезләнсен инде ул. Ниндидер шундый матур, шундый җайлы, ничектер тирәнлек булсын иде анда. Ир-ат һәм хатын-кызның мөнәсәбәтләре тирән булган вакытта, олыларча корылган вакытта, миңа калса менә мондый гаиләнең бәхетле булырга бөтен мөмкинлеге дә бар. Һәм озак еллар дәвамында бер-береңне аңлап, бер-береңне тугры булып яшәүгә бөтен мөмкинлекләр дә булачак шул очракта. Әгәр дә сине бу ситуация канәгатьләндерми икән, димәк, вариант буларак, бәлки бу мөнәсәбәтләргә гомумән нокта куярга кирәктер. Алай дип әйтә алабызмы? Көтәсең, бер нәрсә дә юк. Әгәр дә бер як, мөнәсәбәтләрдәге бер як нәкъ менә туй көтеп, икенче як бөтенләй өйләнешергә җыенмый икән, әлбәттә аларның юллары аерыла инде. Чөнки максатлар төрле. Чөнки монда максатлар төрле. Аның барды кияүгә чыгасы килә, мисал өчен әмма, аның бөтенләй өйләнәсе килми, әле өйләнергә җыенмый да. Ул гомумән бу кешедә үзенә тиң ярны күрмәскә дә мөмкин бит әле. Ни өчен алайса бу мөнәсәбәтләрне дәвам итәргә? Әлбәттә, уйларга кирәк, карарга кирәк. Мөнәсәбәтләр беренче чиратта киләчәктәге уртак
фикергә нигезләнә. Мөнәсәбәтләр булган вакытта совместный образ будущего дип әйтәм. Киләчәккә бер уртак караш, каядыр бару, каядыр сез бергә барасыз. Һич югында бит. Киләчәкнең уртак образы булырга тиеш. Һәм ул ике кеше өчен дә уртак булырга тиеш. Әгәр дә киләчәкнең уртак образы юк икән, яисә ул капма каршы икән, бу очракта ташлап барган икән, анда инде бернинди мөнәсәбәтләр турында, пар турында. Киләчәк турында сөйләшү инде монда урынсыз. Шулай бит. Бүген генә яшәгез дә. Димәк инде хәйләләп ятмыйбыз. Юк, дөрес итеп яшәгез. Хәйләләмичә. Инде иратлар һәрвакыт төптән уйлап, сузмыйча, инде әгәр дә сез күрәсез икән, шуннан да яратасыз. Хатын булырлык. Һәм башка нидер каршылыклар юк икән, нәрсәгә сузып йөрергә? Алдагы этапка батыр керергә кирәк. Аларга бәлки батырлык җитеп бетмидер, шуннан да кыюлык җитеп бетмидер. Ләкин ул кыю булуны, батыр булуны ничектер үзеңдә үстереп, үзеңә ышанычны арттырып, алга таба барырга әлбәттә. Чөнки без барыбер парлы булырга яратылган һәм хатын-кыз да ир-атта парлы булсалар, әлбәттә бәхетле булалар. Бик зур рәхмәт, Вәсилә. Сезнең очракта тәкъдимне кем ясады? Комментарийларга языгыз. Ират инициативасы булдымы, яисә хатын-кыздан чыктымы бу тәкъдим? Һәм ахыр нәтиҗәсе ничегрәк булды? Бу турыда язып җибәрсәгез бик яхшы булыр иде. Инде киләсе чыгарышта без бөтенләй башка тема күтәрәчәкбез.